Исәнмесез, саумысыз дуслар. Сезнең белән эфирда татар эстрадасын яктыртып барган шоу-без тапшыру. Һәм мин аның алып баручысы Эльвина. Бүгенге тапшыруда без Элвин Грей һәм Гүзәлиянең низагы нинди нәтиҗәгә килүе, Булат Байрамов һәм Ләйсән Димаевның яңа шигыле һәм елның иң көтелгән вакыйгасы Татар җыры фестивале турында сөйләшербез. Аннан тыш безнең егетләр сезнең өчен бик кызыклы һәм мавыктыргыч репортажлар әзерләделәр. Димәк, узакка сузмыйча башлыйбыз. Татар эстрадасының кайнар яңалыкларын сезгә җиткерер алдыннан елның иң көтелгән вакыйгасы Татар җыры халыкара эстрада фестивале турында сөйләп үтәсем килә. Татар җыры ул эстраданың иң популяр җырчыларын туплаучы грандиоз фестиваль генә түгел. Ул татар зыялыларын бер урынга җыючы чарада. Фестивальнең мәртәбәле кунаклары арасында Татарстан Республикасының җитәкчелеге, танылган шәхесләр, спортчылар, билгеле сәясәтчеләр, чит илдә яшәүче милләттәшләребез дә бар. Барлык танылган шәхесләр һәм популяр җырчылар 17 декабрьдә Пирамида концертлар залында 17-нче Татар җыры фестивалендә очрашачак. Бары тик лаеклылар гына алтын барсына ия булырлар. Билетлар инде сатуда. Алып өлгерегез. Белешмәләр өчен телефон 596 196. Seni yaratan, seni Tataristan, balkanların için yaratan. Kükürem, yaşını yaşnet yavran, yangırların için yaratan. Kükürem, yaşını yaşnet yavran, yangırların için yaratan. Tataristan seni yaratan. 2015 елның Татар җыры фестивалендә иң яхшы дуэт номинациясендә җиңү яулаган Элвин Грей белән Гүзәлия арасында җәй башында низаг чыккан иде. Әлеге низаг авторлык хукуклары аркасында купты. Хәзер ниһаять алар очрашып уртак фикергә килгәннәр, үзара аңлашканнар. Без икебез дә тиле, яхшы мәгънәдә әлбәттә. Шуңа күрә иҗатка килгәндә бер-беребезне аңлыйбыз дип сөйләде Гүзәлия. Радикта бу сүзләр белән килеште. Низагны дәвам итүнең мәгънәсе юк. Үз кешебезне, талантыбызны матур һәм эчтәлекле җырлар иҗат итүгә багышларга телибез дип өстәдем. Без аларның дуслашуына шатбыз һәм хит булырдай яңа җырларын көтеп калабыз. Keyfim yok şakta, min sina kilemin. Dava sesinde bit, bik yakşı bilemen. Jili bulam, nur bulam, yanına ağlam. Minim kimim var, yuğalmay sağlıgan. Jili bulam, nur bulam, yanına ağlam. Minim kimim var, yuğalmay sağlıgan. Хәзер татар эстрадасы артистлары арасында яңа тенденция барлыкка килде. Видеоблоглар төшерү. Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов төрле челленджлар үткәрсә, эстраданың икенче җырлы моңлы гаиләсе Ләйсән Димаева белән Булат Байрамов хатын плюс ир дигән кызыклы видеоскетчлар төшерә башлаганнар. Видеоблогның беренче сериясендә ирләрнең хатыннарына нәрсә әйтергә ярамаганлыгы, икенчесендә ир-атның хатыныннан туган көнгә сорап китүе турында сөйләнә. Әлеге һәм башка видеоязмаларны сез Ләйсән Димаева һәм Булат Байрамовның видео каналларында карый аласыз. Мәртәбә гашык булдым бугай, мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә мәртәбә гүя уталды. Мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем
Konser sezonu devam edi. Her atna sayın degende artistlar tamaşaçılarga özlerinin stolni konsertlarini taqdim etiler. Mena köpten tugul gina 14 oktyabrda bosh qalabizda Shiratdagi Tatarcha Salangi konserti girilib o'tdi. Siz haligi shorani ko'rmay qolgan bo'lsangiz, buyuqmag'iz. Ikkinchi Salangiga bilet olirga oshirig'iz. 26 noyabrda Onyx konsertlar zalında siz yaratgan artistlaringizni yangadan ko'ra olasiz. Biletlar endi sotuvda. Sotib olirga oshirig'iz. Bilishmalar uchun telefon 297 43 77. Hozir shou-bizda yangi klip birgalab qaraymiz. Şişlerime bağlı büttü yaz ile Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarımın şu uşak eğlengenleri Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarım şu uşak eğlengenleri Taşı sular kavalılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardım mine mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Siz geldik sayrı kuşlar dallarda Paralap sayrar şunu tuğan alarda Biz birge biz şuna yaptık damlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Biz birge biz şuna yaptık damlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Taşı sular kavalılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardım mine mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazılara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Sensiz yazlar yaz ikenini görmedim Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Taşı sular kavalılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardım mine mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp
Уңган да инде безнең артистлар. Сәхнәдә җырлап кына йөрмиләр, үзләренең эшләрен бизнесларында ачалар. Менә күптән түгел Илсия Бәдретдинова диваннар сату кибетен ачып җибәрде. Сезнең игътибарыгызга бу чарадан репортажны тәкъдим итәбез. Илсия инде һәр вакытта шаккаттыра белә, менә бүген дә инде үзенең стилендә дип әйтәсем килә. Ничек кәефләр, ничек хәлләр, дулкынланасың кебек. Әлбәттә, бик каты дулкынланам, бу бик зур эш. Минем өчен ятрак эш. Әзерләнеп беттемдер дип уйлыйм. Сөйләп җибәрәләр, менә бу идея каян барлыкка килде. Бу бит инде синең өчен гомумән шит өлкә дип әйтергә була. Иҗат һәм барыбер бераз генә бар инде, барыбер шит дип әйтергә була. Үзенә күрә иҗат белән бик каты бәйле. Мин беренче белемем буенча дизайнерлыкка укыган идем бит инде. Шуның өчен мин горурланып әйтә алам, бүгенге мондагы диваннар, алар бөтенесе дә мин ясалган диваннар, алар утырып һәрбер бизәкләрен сайлап, тукымаларын сайлап, үземә ошарлык иттереп ясалган диваннар. Мин бу диваннар өчен башым белән җавап бирәм. Тукымалары өчендә, механизмнары өчендә, сыйфаты өчен гомумән дип әйтик. Килеп чыгу тарихы мин бардым, менә буш урыннан башланган нәрсә. Мин бардым бүтән эшләр буенча Чиләбегә. Чиләбенең үзенә. Шуннан соң эшләр биткәннән соң без утырдык ресторанда танышлар белән. Шунда мине таныштырдылар менә шушы Боро фабрикасының хуҗалары белән. Алар бик озак еллар буена эшләп килә торган, андагы бик исемле фабрика. Ләкин алар бу якка таба таралмаганнар. Алар Чиләбедән Тиякка, Себергә таба бик сыйфатлы диваннар ясап таралганнар күптәннән. Миңа бик кызык тоелды. Һәм реклама өчен түгел, сорадым, миңа күрсәтегез әле ничегрәк ясаласыңмы ди диваннар дип. Алар мине икенче көнне алып киттеләр үзләренең фабрикаларына. Һич нәрсәдән шикләнмичә, мин инде теге мишәрчә астан гына матур гына иттереп үз сорауларымны биреп йөрим әкрен генә. Алар бер нәрсә уйламыйча, хәбәрсез миңа бөтенесен, бүтән нечкәлекләрен сөйләп баралар. Күрсәттеләр, тукымаларны күрсәттеләр, гомумән ничек ясалганын. Аларның һәрбер сантиметрына, миллиметрына кадәр компьютер белән шутлап чыгарып ясаганнарын. Кулдан дизайнерлар утыралар, тикшереп карап, шундый ук үзләренең приборлары белән тикшереп карап бетерә. Мин шуның хәтлек шаккаттым. Шундый чисталык, пөхтәлек, шундый мәхәббәт белән эшләнелә торган диваннар. Нигә мин әйтәм, сез Татарстанда күрмисез? Мәсәлән, мин фатир алганнан соң Диван эзләдең инде. Диван эзләдем, алдым, Тәмир, алдым һәм ике атнадан ватылып чыкты диван. Мин бу хакта сөйләдем шушы Бороның хуҗасына. Ул әйтә, бөтен эш механизмда ди. Аларның бар Кытайдан кайтарганнары бик сыйфатсыз, бар яхшылары. Диванның бәяләре дә шуннан тора да. Ул беренче чиратта механизм, икенче чиратта опилкадан ясалган диван түгел, монда массив тора, һәрбер диванда массив тора. Хәтта иң арзанлы диваннарда да массив агач тора. Ул гомерлек. Һәм әлбәттә тукыманың сыйфаты. Сөйләштек тә, мин әйтәм, әйдәгез Казанда ачабыз. Нигә мин әйтәм, сез Казанда юк? Чөнки миңа кирәк түгел ди. Миңа кирәк түгел, минем монда җиткән поставщиклар, үземнең поставлять итә торган точкалар, миңа җиткән кирәк түгел. Мин әйтәм, миңа кирәк. Әйдә ачабыз. Ул аны шаярып кына, ярар диде дә бетте шуның белән. Минем әйткән сүземне эшли торган галәт бар. Мин моны төне буена уйлап чыктым. Икенче көнне иртән тордым. Мин әйтәм, мин киләм хәзер фабрикага. Килдем, утырдык, дизайнерлар белән таныштык. Тукымаларны үзем капшап тотып чыктым. Мин әйтәм, миңа менә мондый диван кирәк. Дизайнер белән талашып бетеп дигән дәрәҗәдә теге алай итми, мин әйтәм, миңа менә болай кирәк. Ясап карап, алар теге компьютерда күрсәтәләр, якынча ничек килеп чыкканын миңа ошый. Менә шуннан башланган әйбер. Менә беренче тапкыр мин бу диваннарның ясалышын күргәннән башлап, бүгенге көнгә хәтлек 1 ай вакыт үтте. 1 айдан минем Казанның үзәгендә, Нариманова урамында 44нче йорт үземнең диваннар кибетем. Бүген ачылышы, Алла биргән булса. Синең ягыңнан ниндирәк шыгымнар бармы? Мәсәлән, бу эшнең китергә мөмкин, яхшы итеп уңышлы, китмәскә дә мөмкин. Син нинди булса шыгымнар күрәсеңме? Мин муеннан бурычта, мин яшермим. Бик күп кенә кешеләр, бигрәк тә коллегалар әйтеп карадылар инде. Диваннар бик күп ясала, хәзер нишлисең, кая барасың дип мәсәлән. Матур малайга калса, артистлар да бик күп. Менә шулар арасында 14нче ел йөрибез бит әле, шунда үз исемебезне күтәреп. Артистлар да күп, азык-төлек сата торган кибетләр дә күп, аптекалар да күп, башкасы да дигәндәй. Куркып ятсаң, мин башлап карыйм әле.
ябылып куйсам да бернинди дә гаҗәп әйбер түгел. Ачылалар, ябылалар. Бигрәк тә кризис вакытында күп кеше ябыла. Ә менә мин ачылам. Илфак абый турында тоже шулай сорарбыз. Ул ярдәм иттеме, киңәшләр бирдеме, син аның белән киңәшләштеңме? Беләм ул гомумән синең менә шундый бизнесың ачылу турында. Мин белмим дә, мин әйтәм. Инде соңгы арада, менә соңгы 3-4 ел эчендә син бик күп вакыйга кичердең. Һаман шаккат торасың. Менә каян көч табыла ул? Күп очракта күңелдә нәрсә бар икәнен яшереп калу нисбәтеннән хәтта. Мин кабатлап әйтәм, мин эшсез торсам үләм. Алай яши алмыйм мин. Менә миңа арткы яктан китереп пычак белән кадаган сайын тәтрәтләнеп эшлисе килә. Шундый бер матур гына сүз бар. Вижу цель, не вижу преград дигән. Мин начар әйбер тәкъдим итмим. Мин ниндидер начар әйбергә агитация ясамыйм. Ә нишләп әле ул куркып торга тиеш әле мин кемнәндер. Мин беркемгә начарлык теләмим. Мин хәтта мине күрә алмаган дошманнарыма да нигә икәнен аңламасам да бәхеттер инде барысына да. Минем соңгы хәзер инде минем соңгы сорау дип әйтәсем килә. Менә Кишле Илсия, менә шундый образ, әйме? Кишле Илсия артында йомшак кына Илсия Бәдретдинова бардыр дип уйлыйм. Аны ничегрәк күрергә була? 99% йомшак Илсия Бәдретдинова. Минем белән тирәнтен аңлаша, аралаша торган кешеләр кайбер вакытта шаккатып шалтыраталар. Ну ничек шулай булдырып була инде ул дип. Мин төннәр буена елап чыгарга мөмкин. Мин яшермим бит. Минем ишемдәге тышымда мин ширләп ятканымны кешегә сиздермәскә мөмкинмен. Мин бик авыр вакытларымда бүтән телефоннарны күтәреп бәреп үзем генә елап ятырга мөмкинмен. Чөнки мин бу тормышта бик күп нәрсәне күрдем һәм аңладым инде хәзер. Беркемгә бер кеше кирәк түгел. Акчаң күп булганда, ялтырап биргәндә күп була яныңда кешеләр. Авырлык килгәннән соң бик сирәге генә кала. Мин бүген кулымны йөрәгемә куеп горурланып әйтә алам. Минем кырыйда шуның хәтлек нык терәк була торган дусларым бар икән. Күп еллар буена сыналган. Һәм бер уйлап та карамаган, аралашып та карамаган чит кешеләр килеп миңа шундый изгелекләр эшләп китәләр. Меңе белән үзләренә кайтсын. Кибет буенча планнарыңны, безнең үзеңнең планнарыңны әйтеп үз, безгә бик кызык. Кибет буенча планнар бүгенге көндә монда 100 квадрат метр алынган. Казанда берничә җирдә куеп карарбыздыр дип уйлыйм. Моны да бәлки киңәйтербездер дип уйлыйм. Башка шәһәрләрдә дә ачып карарга дип уйлыйм. Һәм бөтенләй башка сыймаган бүтән төрле дизайннар белән дә ясап карарга дигән фикерләр бар. Инде ТМТВ каналы исеменнән бары тик уңышлар телибез. Диваннар һәр вакытта килеп торсын, сатучылар сатып алып торсыннар. Уңышлар. Бик зур рәхмәт, Дамир. Беренчедән хөрмәт итеп килгәнегез өчен рәхмәт. ТМТВ ул бик креатив, бик шәп телевидение. Мин яратам, мин чын күңелемнән әйтәм, яратмаган әйбергә яратам дип әйтә торган гадәтем юк. Иң беренчедән башлап сез килгәнегезгә мин бик шатмын. Дөресен генә әйткәндә. Әгәр дә мөмкин булса, мин бу кибетнең тулы адресында әйтәм. Бу Казан шәһәре, Нариманова урамы, 44нче йорт, мебельный базар, яңа корпус, 1нче этаж һәм нәкъ түрдә. Монда мин булмаганда да минем сыным тора. Мин мөмкин кадәр монда үзем булырга тырышырмын. Килегез, диваннар алыгыз дип өндәмим. Үз күзләрегез белән карап китегез. Сөйләшеп булса да утырырбыз. Я, с вашего разрешения, официально открываю свой магазин. Узган атна яңалыкларга айрыша бай булды. Илсия Бәдретдинова үзен бизнес-вумен ролендә сынап караса, Ләйлә Дәүләтова гөрләтеп иҗат кичәсен үткәрде.
Мондый шарадан шоу-биз тапшыруының командасы да читтә кала алмады. Һәм сезнең өчен кадерле тамашачылар кайнар репортаж әзерләде. Ниятьләр хәзер бик тә гади. Һәр кем эзли байны, тәхетлене. Кеше тормышына кызыкканчы, бәхетсездән яса бәхетлене. Сез әзерме? Яшә бара шул гына. Башкага булсаң, булырсың инде. Иң мөһиме бу. Ничек эмоциялар, ничек менә син беренче булып чыктың, ул барыбер каушаттыра, долкынландыңмы? Долкынлану хисе әлбәттә бар инде ул гомумән сәхнәгә чыкканда. Ләкин бүгенге концертта сәхнәгә чыгу минем өчен гомумән бик кызыклы булды, чөнки бу концертның режиссеры һәм сценаристы мин. Сиңа бишле? Рәхмәт. Чыгышка килгәндә сез бүген шулай ук интриганы тагын да зурайттыгыз. Лейла Дәүләтова белән шундыйрак тематикага җырып башкардыгыз. Бу нәрсә белән бәйлеме? Яисә инде бу бары тик иҗат кынамы? Бу сорауга җавап бер булырга тиеш инде. Мен бу сорауга җавапны һаман әйтеп барам. Без Лейла белән бик якын дуслар. Лейләне инде төрле яктан беләсең. Менә аның белән эшләве кайсы яктан уңай, яисә аның минуслары да бардыр. Без белмәгән минуслар. Бәлки син аларны әйтерсең. Әлбәттә минуслар һәр кешегә дә бар ул. Әйтим микән? Үзе юк. Үзе ишетми, шуңа күрә әйтсәң була. Әгәр әйтим әллә. Лейла бик туры сүзле һәм нәрсә әгәр дә ул уйлый икән, шуны ахырына хәтле эшләп чыга торган кеше. Шуңа күрә әгәр дә берәр теге уй фикер я берәр ошамаган ягы була икән, ул барыбер алынмаячак, эшләнмәячәк. Шуңа күрә мин бу концертны режиссура ягыннан оештыруга ул миңа вазифаны тапшырган өчен миңа бик зур рәхмәтле. Димәк, ул миңа ышана. Әлбәттә инде Лейләгә бик зур иҗади уңышлар телим. Миңа яңа җыр яздым бит әле мин. Шул җырга ул сүзләр тиеш. Шул сүзләрне тизрәк язып бирсен ие. Лейла бит безнең бик оптимистик һәм үзенчәлекле кеше. Һәм миңа аңа шундый теләкләр телисе килә. Үз йөзен югалтмыйча, һәр вакытта да шундый үзенчәлекле кеше булып калырга телим миңа. Мин телим Лейләгә иҗат уңышлар күп итеп. Һәрбер шагыйрьгә бит инде үзенең хас темасы бар, тематикасы бар. Кемдер инде моңсу, лирик темага яза, кемдер инде күңелле шаян формада яза. Менә Лейла Дәүләтова күбрәк нинди шигырьләр иҗат итә синең җырларга кагылганда? Минем җырларга кагылганда Лейла шулай әйткәнем бар. Синең белән бик кызыклы җырлар килеп чыга. Менә мәсәлән, син минем матур кызым. Шаян, шундай настроение бирә торган инде әлбәттә. Нәрсәсе белән уңайлы Лейла Дәүләтова белән эшләргә? Лейла ул үзенчәлекле, чынлап та ул шундый берәү генә безнең татар эстрадасында, Татарстанда да түгел, җир шарында дип әйтсәк тә була. Беләсең, мин Лейләне бик якыннан беләм дип әйтеп булмый, әйме? Ләкин ул бик шундый җитди кеше.
җитди кеше и үзенең эшен ул ничектер вот шундый бер энергия белән, бик катлы, көчле энергия белән алып бара. Мин шуны сиздем бүген сәхнәдә. Ул аның энергетикасы бик көчле, үзе характеры көчле. Чын вот шундый татар хатыны. Синең белән инде иҗатташ дуслыкка килгәндә Ләйлә Дәүләтова белән ничегрәк аның белән эшләргә? Аның белән бик җайлы эшләргә, безнең аның белән җеннәребез туры килә дип әйтергә кирәк. Чөнки без бер сүздән бер-беребезне аңлыйбыз. Мин аңа әйтәм үземнең уй-фикерләремне, идеяларымны, һәм ул шул ук вакытта аны тормышка ашыра. Сез инде аның белән җырлап карагансыздыр. Ничегрәк менә гомумән җырларга бергә энергетика ошыймы сезгә? Ошый, ул бик җиңел кеше. Ләйләдән тагын әле бергә иҗат иткән җырлар көтәсезме, булыр микән? Алла бирсә булыр әле, ул менә хәзер дә уйлар бар шул турында, менә Захир Насыбуллин тагын көйне яздыр берничә көй, онларга сүзләрен яза. Алла бирсә оннан да яхшы җырлар чыгарлар. Бик ераклардан килеп җиткәнсез махсус Ләйлә Дәүләтовның иҗатташлар кичәсенә. Менә бу инде барыбер нәрсәләр дә аңлата Ләйлә Дәүләтова белән сезнең дуслык мөнәсәбәтләрен. Бик Аллага шөкер әйбәт, без бер-беребезне бик нык тулыландырып яшибез. Мин дә аны бүген сәхнәдән дә әйттем. Ләйләнең беренчедән иҗаты, шигырьләре, аның үз юлы, үз юнәлеше, үз кыйбласы бар. Һәм ул үзе шактый гына вакытлар үз артыннан ияртеп тә алып китә, барып алып кереп китеп. Шуңа күрә бу минем өчен бик зур горурлык. Хәния апа, инде сезнең иҗатыгызда Ләйлә Дәүләтованың шигырьләре шактый. Менә аларны җырлаганда барыбер башка төрле хисләр кичерәсезме? Аның бит тематикасы да үзенчәлекле. Беренчедән ул инде Адам баласы җырны тыңлаганда да үзенең язмышы аша кичкереп утыра. Менә мин нинди җырлым икән, Ләйләнең шигырьләрен укыйлар икән. Бүген мин сәхнәдән йылы-йылы укыдым. Минем алсуым кияүгә чыгып, өебез бушап калганнан соң Ләйлә шигырь багышлады алсуыбызга. Сәлам Ләйлә, ничек кәефләр, ничек хәлләр? Аллаһка шөкер. Бер караганда борчылам, бер караганда шатланам. Шул хәтлем шәп җырчылар киләләр, Аллаһка шөкер. Концертыма катнашырга шуңа күрә бик канагат, бик шат. Алар белән чыгыш ясау минем өчен бик зур бәхет, ләкин шул вакытта борчылам, каушыйм. Беренче класс буласы кебек. Менә бу концертны оештырасыз бит инде. Оештырганда монда безнең бик популяр җырчылар күп. Аларны җыярга гомумән авыр. Син менә ничек булырдың? Аллаһка шөкер, без барысы белән дә дуст дип әйтер идем. Алай артык зур проблема юк. Менә бүген бит инде синең шулай ук китапның презентациясе сыман бара. Зурлар өчен әкият китабыннан син шигырьләрендә тәкъдим итәсең тамашачыларга. Менә бу китап турында бер-ике сүз, нәрсәсе аның, нинди үзенчәлекләре бар? Беренчедән, зурлар өчен әкият дигән сүзгә бөтен сүз кергән. Ул балалар темасы да кергән әкият. Зурлар өчен әкият булгач, бераз гына интим һәм секс та кергән дигән сүз. Гомумән мәхәббәт ул булай да әкият дигән сүз. Димәгәндә мәхәббәт та кергән. Бу киң кырлы китап, һәм ул кечкенә генә бик затлы кагазда эшләнгән. Ул һәр кешенең сумкасында һәм күз алдында йөрергә тиештер дип уйлыйм. Бар бит инде безнең һәр кешегә дигән шигырь бөтен җирдә, WhatsApp'та, интернетта, бөтен җирдә йөри торган. Ул шигырь монда тулы варианты белән бар. Ул китапны чыгарырга шулай ук көч кирәк, ярдәм иттеләрме? Беләсең, менә теге һәр кешегә дигән озын шигырь таралганнан соң, исемнәрне әйтергә ярамыйдыр инде. Алар мине үзләре чакырып, синең ни теләгең бар дип сорадылар. Менә шушы шигырь аркасында. Мин әйтәм, мин китап чыгарырга телим. Без проблем, чыгарып бирделәр. Булган кешенең барысы да була икән, менә дөрестән. Ходай булыша икән, бөтен нәрсәне эшләргә була. Ходай булышсын өчен күңелең чиста булырга кирәк. Һәм беркемгә дә беркайчан да зыян китермәскә кирәк. Концертны оештыру ул гомумән инде ясап чыгарга була. Ләкин һәрбер артист, һәрбер шәхес аны үзенчәлекле итәргә тырыша. Менә синең фикереңчә бу концерт үзенчәлеге нәрсәдә? Беләсең, минем менә шушы яктан мактан алам, Аллаһка шөкер. Минем һәрбер концертым оригиналь. Кайбер вакытта там өзелеп китәргә мөмкин, нәрсәдер буталып китәргә мөмкин, ләкин ул бик үзенчәлекле һәм бик кызык була. Бу безнең концертның үзенчәлеге бик заманча һәм бик стильный булуында дип әйтер идем. Әлбәттә, мин бу яктан рәхмәтле әлеге дә баягы Ранилгә, Нуриевка, чөнки ул һәр вакыт минем концертларымда булыша, үзенең көчле идеялары белән. Ул инде бик югары дәрәҗәдә уйлый.
Һәм миңа бөтен фантазияларын биреп, ул уже ничә көн, ничә төн инде бары тик минем концерт үстендә эшли. Менә дөресен генә әйткәндә, һәр вакытта да сезнең белән арагызда мөнәсәбәтләр турында имеш-мимешләр йөри. Менә Ранил җавап бирде. Менә сезнең арада нәрсә бар синеңчә? Без әле Ранил белән сөйләшеп өлгермәгән идек, нәрсә дип әйтәсең халыкка. Ул нәрсә диде? Менә мин әйтмим, син нәрсә дип уйлыйсың үзеңнең шәхсән? Ранил әйткәнчә дөрес. Концертның инде яртысыннан артыгы узып бара. Син барбер ярты күз белән булса да әкрен генә карыйсыңдыр. Гомумән алганда канәгатьмесең концертның барышы белән? Мин башка бөтен артистлардан канәгать. Менә Хания апа инде ничәнче тапкырым бөтен группасы белән килә. Ул бүген төнлә махсус минем концертта катнашыр өчен Уфадан кайтты. Иртәнге 5-кә алар кайтып җиткәннәр. Әле бөтен группасы белән ничек кенә ерактан кайтса да Хания апа вакытында килеп, шундый матур сүзләр әйтеп җырлый. Ринат Ибраһимов килде Мәскәүдән. Мин инде аңа шулай ук бик тә рәхмәтле. Гомумән һәрбер артистларга, Дилә белән Альбина инде миңа дусларым кебек. Бүген шулай ук халыкка тәкъдим иттем яшь җырчыны Инҗигөл. Беренче тапкыр халык алдына зур сәхнәгә аны чыгардым. Тагын нәрсә әйтим, мин бөтен нәрсәдән канәгать. Үземнән генә канәгать түгел, чөнки бер чылып каушап куркып беттем. Нәшу. Күп кенә артистлардан синең турында сораган идек, сине һәр вакытта да үзенчәлекле кала дип әйттеләр. Менә син ничек уйлыйсың, үзенчәлегең нәрсәдә? Мин гомумән тормышта бик каты төрле кеше. Мин бик усал да, мин бик шаян да. Шуңа күрә минем концертта төрле-төрле. Катнашучылар да төрле-төрле. Үзенчәлек мөгаен минем төрле булуымдадыр. Әлегә концертны калдырып торып, синең янып йөри торган эшләрең, планнарың турында сөйләшеп алыйк. Нәрсәләр белән янып йөрисең әлеге мизгелдә? Иң төп эшем минем бүгенге көндә иң мөһим, иң төп эшем ул безнең кечкенә генә кызыбызны үстерү. Менә шушы эш белән мин шөгыльләнәм һәм менә бу эш миңа бик тә ошый. Гөлмәрьям әкрен генә үсеп килә, аның инде үзенчәлекләре дә шулай ук бардыр. Менә нинди кызыклы моментлар, нәрсә белән шөгыльләнде, нәрсә белән кызыксына ул, менә сөйләп җибәр әле. Безгә бик кызык. Нормальный балалар мультик карыйлар. Бу ышанасызмы, бездә һәр вакыт ТМТV каналы эшләп тора. Чөнки ул җыр ишетсә, бию ишетсә, бетте баш, дөньясын онытып ул бии башлый. Бала бик талантлы, бик шибәр, Аллаһка шөкер. Менә ниһаять мин үземне Аллаһка шөкер бәхетле хис итәм. Бер нәрсәдә мин инде дөньяда бөтен бәхетне бәлки татыганмындыр. Хатын-кыз татырлык бөтен бәхетне. Бу бердән бер бәхет икән. Калган бөтен бәхет йөрүндә икән дигән фикергә килдем. Куркмыйсың менә шулай әни булып, баланы тәрбияләп, иҗатны калдырырга, яисә инде шигырьләр язудан туктарга, аннан куркмыйсың син? Мин инде булай да үз көчемә ышанган кеше, аягымда ярыйсы гына нык басып торам, Аллаһка шөкер. Бу минем зарыгып көткән бәхетем. Шуңа күрә нишләп мин иҗатны югалтудан куркыйм? Киресенчә, минем хәзер илһамым тагын да ташып тора, Аллаһка шөкер. Мин яшәдем, шатланмас. Бәлки булмас та ул иртәгә. Матур сүзләреңне әйтеп калсың. Балаларга, дуска, иргәгә. Үлем җиткән кебек яшәү кирәк. Рәнҗетмичә җирдә бер кемне. Яшәрсең, ләкин көтмәгәндә китәчәкбез. Бердән-бер көнне. Шоу-бизнеста күбесенчә әйтәләр инде дуслык юк диләр. Сиңа караганда монда иҗатташ дуслар күп. Бу иҗатташ дуслыкны каян алырга, каян Сире бар, беләсез, мине өчен шулай. Менә сез әйтегез, ничек җырчылар сезгә киләләр? Чөнки һәрбер җырчыга хитовый яхшы җыр кирәк. Мин әлбәттә мин үземә килгән җырчыга, үзем белән эшли торган җырчыларга аеруча теләп, аеруча иң шәп җырларны бүләк итәм. Син иң затлы шәһәр. Син затлы шәһәр. Яратудан бөтен йөрәк. Яратудан бөтен йөрәк. Яратудан үстен икән шулай түзәлә. Янып бетәр төсле икән. Мәхәббәттән сөйгәнең өчен. Уйларымны билгәнең өчен. Рәхмәт сиңа җаным, рәхмәт сиңа.
менә кемнәргә ниндирәк тема тәкъдим итәргә син беләсең, кайсы артистка нинди тема ошаганын аңлыйсың. Ул менә каян сизәсең син аны? Менә әлеге дә баягы инде мәсәлән бик күп еллар салават белән эшләдек һәм эшлибез дә. Салаватка гомумән башка җыр. Аңа чын мужской, ирләрчә карашлы көчле җырлар. Хәния апа ул чын хатын-кыз. Хәния апаның җырлары гомумән башка. Алар дәртле дә, алар кызык та, алар матур да. Ранил мәсәлән яшь кеше. Аның җырлары бик стильный, бик заманча, аның үзенә туры килеп тора торган. Әдилә белән Альбинаның җырлары менә хатын-кызча. Шундай яшьләрчә хатын-кызча. Мәсәлән, мин һич кенә дә күз алдына китермим Дилә Нигъмәтуллинага акыллы, серьезный җыр бирүне. Ул аны да елмаеп җырлаячак. Хәзер инде бизнеска күчик. Бер шигырь язу ничә сумга төшәргә мөмкин? Дөрес сорау бирәсез инде, мин бик күп заказга язам. Бер шигырь 10 мең тора, һәм моңа чират дисәм дә ялган булмас. Бик танылган бик шәп җырчылар ярыйсы гына әйбәт кенә чиратта моны көтеп торалар. Сиңа мәсәлән килделәр артистлар, темасын тәкъдим иттеләр. Син шигырьне тәкъдим иттең. Ошамаган яклары, яисә үзгәртә торган яклары бардыр. Син аларга каршы киләсеңме, үзгәртәсеңме ул яктан? Ой, беләсең, мин тормышта чынлыкта бик каты җайлы кеше. Әйтәм бит, мин үзем яраткан кеше белән генә яшим. Мин җырчыга баштан ук үзенә туры килерлек җырны язып бирәм. Һәм теләге бар икән, бер-ике сүзне үзгәртергә мөмкинбезме? Әңгәмәбезнең ахырына таба саубуллашырбыз безнең телевизор караучылар белән, ТМТV караучылар белән. Бәлки синең әйтергә теләкләрең дә бардыр. Мин бу каналны бик яратам. Үзем әлбәттә башка каналда эшлим, ләкин шулай да мин ТМТV каналын бик яратып карыйм. Чынлап. Рәхмәт сиңа менә шундый кичәгә чакырганың өчен. Концерт дөрестән дә ошады. Бары тик уңышлар телибез сиңа. Дамир Зиннатуллин концертларда артистлар белән аралашып йөргән арада Булат Браво белән Раил Габдуллин Казан урамнарында шайруларын дәвам итте. Аларга Булат Бәйрәмов белән Ленар Яшин булышты. Карыйбыз. Сәлам дуслар, ниһаят урамда жылы һава торышы. Әбиләр шуага килеп җитте һәм инде тагын бер шатлыклы хәбәр. Булат Браво китте. Хәзер мин тапшыруны үзем генә алып барачакмын. Ә инде кем белән икәнен соңрак белерсез. Арты белән торганда кем икәнен таныдыгызмы? Аблай. Опа, нинди кыз бала. Исәмез кадерле дуслар, ТМТV каналы. Бүген бездә кунакта Ленар Яшин. Монда да Балташ, Булат китте генә дип сөйгән идем, Ленар. Бүгенге пранкта без синең белән нишләячәкбез? Кешеләрнең игътибарлыгын тикшереп караячакбыз. Без кешеләрнең янына килеп, аларның телефоннарын шалтыратырга дип сорап торачакбыз. Һәм шул вакытта шалтыраткан дәврдә шушы телефон белән әкрен генә ача башлаячакбыз. Кешеләрнең реакциялары ничек булыр микән? Шуны тикшереп карыйбыз, дуслар. Без йодрык көтәбез, дуслар.
Dostlar, яшен тизлегендә бүген йөгереп йөрдең кешеләрдән. Кәефләр, эмоциялар. Эмоциялар башта бик курыккан идем. Мин үзем андый кеше түгел бит, кешене алдаларга кирәк монда эшеннән. Шоу без өчен инде кешене алдарга туры килде һәм туры килде. Бик танык шавырга курка. Әледән калтырата. Сыңгабый бит мин тукта дип кулына сөр тоткан отам дип чыгам әйтеп. Моны чисто нишандырасың әйтәм ятып калам икән монда бабында. Дуслар, күргәнегезчә, яшеннең эмоциялары бик күп. Син икенчексең. Ну, мин бит инде ияләшкән. Бигрәк киләсен син сорыйсың, тегешен инде ияләнгән, теге урлый торган кешегә уже бор кебек киләсен сорыйсың. Чөнки мин Җәлилнеке. Әке-бәке пранк шоу, дуслар. Шушының белән бүгенге пранкны тәмамлыйбыз, Ленар. Рәхмәт. Мин куркыныч кеше белән саубуллашам. ТМТV каналы белән шулай. Сау булыгыз, дуслар. Пока. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар, тәмле көрәшнең яңа сезоны. Сизгәнегезчә, бездә яңа кухня, яңа алып баручы. Әгәр дә инде сездә Булат Байрамов кайда дигән сорау туса, менә сезгә җавап. Сәлам дуслар, бу әке-бәке пранк шоу һәм аның бүгенге алып баручысы мин Булат Байрамов. Бүген без Парк Хауста һәм без кешеләрне түшәмишләр дип куркытачакбыз. Бу куркытудан нәрсә килеп чыкканын үзегез хәзер күрерсез. Dostlar, әке-пәке пранк шоу бүгенге тамам. Аллаһка шөкер, Парк Хаустың түшәме ишелмәде, кешеләр бераз курыкты. Алдан ук гафу үтенәбез сезнең белән. Мин Булат Байрамов идем. Зур рәхмәт. Егетләрнең пранкы сезнең күңелегезгә хуш килсә, тавыш бирергә онытмагыз. Ошаган пранк өчен ТМТV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирергә кирәк. Исегезгә төшерәм. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә әке-бәке пранк шоуның узган чыгарылышында Раил Габдуллин белән Индива җиңүгә уладылар. Бу юлы кем җиңәр? Барысы да сезнең кулдан. Ә мин Эльвина шушы мизгелдә сезнең белән саубуллашам. Пока. Siz
To'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj hem Stil studiyasi taqdim etadi. 3 oy bo'yina bizning professional vizajist stilistlar sizni eng muhim tantanaga hazırlarga yordam etishadi. Makiyaj, prическа, manikyur, pedikyur, shugaring, solariy ham boshqalar. Siz eng motor kalash bo'lasiz. Bugun sizning uchun unutulmaslik bo'lsin. Telefoni 226 02 70.